Буада Татарстанның һәм Россиянең атказанган табибы якташлары Камил Зиятдинов истәлегенә багышланган хоккей турниры узды. Онда Буа, Апас һәм Шүпрәле районнарыннан килгән командалар көч сынашты. Ярыш гадәттәгечә Буа якташлык җәмгыяте инициативасы белән оештырылды. Турнирдан хәбәрчебез репортажы. Без өстенә алка төште һәм турнир башланып китте. Бүген 3 команда чемпион кубогы алу өчен көрәшә. Беренче уен Буа ветеринария техникумы һәм Апас аграр киллияте командалары арасында узды. Кунаклар хуҗаларга оттырды. Монда 4-нче тапкыр турнирга киләбез, миңа турнир бик ошый. Әзерлек әйбәт, Буаның әзерлеге кечерәк булды. Бу Камил Зиятдинов истәлегенә багышланган турнирның 4-нче тапкыр үткәрелүе. Төрле елларны командалар саны һәм яшь категориясе төрлечә була. Безнең алдагы елларда күбрәк командалар катнашкан елларда булды. 4 команда иде бер елны безнең. Үткән ел без студентлар арасында түгел, мәктәп укучылары арасында үткәрдек бу ярышны. Анда безнең ялгышмасам 5 команда катнашты иде. Безнең инде быел яңадан без студентлар арасына әйләндереп кайттык, үзебезнең командалар катнашабыз. Инде традициягә кергән бу ярышларны гадәттәгечә Буа районының Казандагы якташлык җәмгыяте оештырды. Алар да яшьләрнең осталыгы елдан-ел арта баруын билгеләп үтә. Әлбәттә без күрәбез, яшьләрдә бик популяр уен һәм аларның осталыклары арта бара. Әлбәттә үзебезнең Буа районы командасы тырышабыз дип әйтик. Бик канәгать, чөнки күрше районнарда килеп бик югары дәрәҗәдә уйныйлар яшьләр. Безне куандыра. Камил Зиятдинов 13 ел сәламәтлек саклау министрлыгын җитәкли, бөтен гомерен медицинага багышлый. Бүгенге ярышларга аның бер туганы да кайткан иде. Менә бүгенге турнир Камил Шагарышның аның исемен мәңгеләштерүче эшләнгән әйбер мероприятие дип әйтегәндә. Менә ул бу ел 4-нче тапкыр үткәрелә. Менә безнең семья, безнең балалар, безнең внуклар менә шатланып торалар. Сөтке менә бер семьядан шундый бала булуы, аның зак җырлар, министр булып эшләүләре, халыкка хезмәт итү ул бердән ынтылмый. Менә аны быел тагын да мәңгеләштерер өчен Казанда аның исеменә ул эшләгән, ул төзегән балиска аның исем бирелде. Ул туры безнең өчен горурлык. Ярыш нәтиҗәләре буенча җиңүче дип Буа ветеринария техникумы командасы танылды. Командалар кубоклар һәм акчалата премияләр белән бүләкләнделәр. Моннан тыш һәр команданың иң яхшы уенчысы, капкачысы һәм һөҗүмчесе аерым билгеләп үтелде. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.